Берәүләр якыннарын, дусларын котлап, тантаналары белән сезгә Галия сәлам хатлары яза. Ә мин исә бүген үземне котлап язасым килә. Юк, минем туган көндә юбилей да түгел. Ә ихлас килеш, бу якты дөньяда чын олы хәрефтән дусларым, Ульбековлар гаиләсе бар булуы белән котлап китәсем килә үземне, дип башлаган әлеге язмасын хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Роза Харис кызы. Истәлеккә бирелеп, узган яшьлек елларыма кайтыйм әле. Дөресрәге, шул еллардан алып безнең ярларыбыз бик дус булып, бер-берсе белән аралашып яши башладылар. Шуңа күрә безгә дә Әлфия белән икәү дуслашмыйча калу мөмкинлеге булмады. Әмма без дуслашып кына түгел, туганлашып китеп, апа-сеңел сыман яши башладык. Күп сулар акты шул чактан. Язмыш дигәннәре гел йөзе белән генә адам баласына карамый ул. 2 ел элек мин дә олы югалту кичереп, юл хәрәкәтендә яраткан тормыш иптәшемне югалттым. Олы терәгем, таянычым, янәшәмдә булмау сәбәпле кайгымның төсен кара гына дип әйтү бик аз булыр. Шул авыр чагымда иң якын кешеләрем булып кабат Әлфия белән Камил калдылар. Бер генә дә аларның миңа карата мөнәсәбәтләре үзгәрмәде. Киресенчә, алар тагын да якынрак булдылар. Бүген 8 июль көнне нәкъ изге Корбан гаете алдыннан безнең дустыбыз Камилнең матур юбилее, ә 18 июнь көнне Әлфиянең дә туган көннәре булды. Билгеле, аларга тау кадәр теләкләр юлласам да аз булыр. Чөнки алар җир шарының иң изге теләкләренә лаек кешеләр минем өчен. Бер кайчан нинди генә кыен чакларда да дуслык мөнәсәбәтләребез өзелмәде. Рәхмәт сезгә авыр чакларда да, шатлыклы мизгелләрдә дә беренчеләрдән булып гел килеп җитүегез өчен. Үз вакытыгыз белән санашмыйча, һәр чак булган эшләрегезне якка ташлап, дусларыбыз дип акталып яшәдегез. Сезнең белән мин мөһим сораулардан алып, өй төзүдән тотынып, бер пар аяк киеме алуга кадәр киңәшләшергә дә кыенлык сизми идем. Әлфиям белән аралашкан чакта минем бар кайгыларым да якка киткәндәй булып югала. Аның белән мин тәүлекнең нинди вакыт икәнен дә оныта язам. Шундый дусларым барлыгы белән горурланам. Һәммәсе дә алар сыман дус була алмый. Аллаһ Субханәһу ва Тәгаләгә шөкр кылам. Язмышым бүләге итеп дус кешеләремне биргәнгә. 2 дөньяның җәннәте насыйплар булсын аларга. Укыган намазлары да кабуллардан булып, йөргән юлларыгызда Җәбраил фәрештә канатын каплап биритсен сезне. Бер савапка 1000 савап Ходаем насыйп итсен. Кадерле дусларым, сезнең бәйрәмдә үземне котлап, сезгә изге теләкләр юллыйм. Саулык кыздан Ходай аермасын. Иман байлыгы белән матур картлыгыгызга, якыннарыгызның игелеген, изгелеген күреп, тыйымлап яшәргә насыйплар булсын. Пар канатларыгыз кайрылмыйча, әле мәңге шулай пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп, күркәм гомер сөрегез. Мең рәхмәт бар булуыгыз өчен. Дусларым бар, сөеп туйгысызлар. Бер үк кына күзем тимәсен. Арабызга начар кеше сүзе, кеше күзе зинһар кермәсен. Байтак вакыт, кайгы кичерешләр, шатлык белән ара сыналган. Ни кадәр соң татлы хатирәләр сезнең белән дуслар тупланган. Мең рәхмәт булганыгыз өчен. Әле ярый җиргә тугансыз. Туып та сез нәкъ минеке генә якын дускайларым булгансыз. Туганнарым сыман күрәм сезне. Бик кадерле миңа кешеләр. Һич аңламыйм, якты бу дөньяда дуссыз булганнары ни эшлиләр. Бәйрәмегез котлы булсын дөреп. Миннән сезгә изге теләкләр. Кычак булып чәчкә белән агылыр ул сезгә бүләкләр. Минем бүләк кайнар йөрәк җылым. Олы рәхмәтләрем төренгән. Сезнең белән гомер барышында күп сөелгән инде, көелгән. Кадерле Ульбековлар гаиләсе, Камил абый һәм Әлфия апа. Роза апаның ихлас сәлам хатына без дә куанып, алда да бу җылы мөнәсәбәтләрегезне югалтмый яшәргә телибез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Кайдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр
Авыр чакта алтын киңеш дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта чын дуслар гына бирә. Бары яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Şın dostlar için kaldırımında alkışlar. Бірге булык, бірден булык, жырлап яшик дусларым. Сізнің білән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Дуслардан була бүләк.